الله أكبر الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qur'on Karimdan qoidalar o'quvimizni davom etamiz. Bugun shiratdagi qoidaga kirishirmiz. Ul atala Al-Qasas surasi 26-oyatdan olingan qoida, shu oyatga negizlangan qoida: Inna khayra man istajartal qawiyyul amin. Yollagan eng xayrli kishi ul kuchli ham imin kishi. Yollarga loyiqli eng xayrli kishi ul kuchli ham imin kishi. Bu har bir muomalatda ham kishilar orasida bo'lgan har bir baylanishda da shu qoida kullanılırğa tiyiş. وهذه القاعدة القرآنية جاءت في سياق قصة موسى. Bu qaida Musa aleyhisselamның qissası, hikayesi hakkında. والذي كان عاجزا عن طلب الماء فخرجت ابنتاه للسقيا. Bilamiz Musa aleyhisselamның qissaсын. Ул Фиргавыннан қашып bir җиргә килде, Мәдиян җирлегенә килде. Һәм анда күрде су эчәргә теләгән, су алырга теләгән ике кызны күрде. Һәм ул аларга ярдәм итте. Су алып бирде. فأعجب هذا الفعل الفتاتين فذكرته لوالدهما المقاعد عن العمل. Һәм бу ике кыз өйләренә кайттылар һәм әтиләренә Муса алейхиссалам хакында ярдәм иттеләр. Аңа хәбәр бирделәр, аның ярдәме итүе хакында әтиләренә сөйләделәр. Әтиләре ул улы яшьтә иде, һәм ул эшләрлек дәрәҗәдә түгел, картайган иде. فأرسل في طلبه. Шуннан соң әтисе кызларының сөйләгән шушы сүзләрен ишеткәч, аларны Муса янына җибәрде. فلما جاء وحدثه بخبره قالت له إحداهما وهي العالمة بعجز والدها عن القيام بمهام الرجال. Шуннан соң Муса алейхиссаламга алар килделәр һәм әйттеләр: Дөреслектә әти сине үзе янына чакыра диделәр. Һәм шуннан соң әтисе янына Musa aleyhisselam келді һәм үзе белән булган бөтен кыссаны, үзенең тормышын сөйләде. Шуннан соң кызларның берсе әйтте: "Я абатистаҗир. Әй әтием, син шушы ирне, шушы егетне үзеңгә эшкә яллап ал. Үзеңгә ярдәм итәргә, тормышны алып бару өчен син аны яллап ал. Инна khayra man istajartal qawiyyul amin. Син яллаячак иң хәерле кеше ул да булса көч иясе, көчле булган һәм имин булган кеше." Менә бу Муса алейхиссаламның сыйфаты иде. Ул көчле иде, физик яктан ул көчле иде,
һәм ул имин иде. Әманәткә ул хыянат кылмый иде. فالقوة في العمل والأمانة في أدائه على الوجه المطلوب. Musa aleyhisselam авыр эшләрне башкара ала иде, чөнки аның көче күп иде, һәм ул тиешле булган, үзеннән таләп ителгән эшләрне җиренә җиткереп эшли иде, чөнки аның иминлек صفات бар иде. فإنهما من المطالب التي يتفق عليها عقلاء البشر في جميع الأمم والشرائع. һәм һәрбер халык та моны кабул итеп ала, һәрбер диннәр дә моны кабул итеп алалар. Хәерле кеше, файда китерүче кеше ул көчле кеше. Көчле нәрсәдә булса тотып эшли ала торган кеше. Чөнки зәгыйф кеше ул күп әйберне эшли алмый. Көчле кеше ул җәмгыятькә файда китерә. Һәм шулай ук көчле кеше имин булса, ул шулай ук җәмгыятькә файда китерәчәк. وأن الأحق به هو من توفرت فيه هاتين الصفتين. һәм бу шушы ике сыйфат, көчле булу һәм имин булу, ул өйләнгән вакытта да әһәмият бирелә торган сыйфат булган шикелле, ул тормыш корып яши башлагач, дәүләт эшләре, җәмгыять эшләре белән идарә иткән вакытта да кирәкле була торган صفاتlar. إن من تأمل القرآن الكريم وجد تلازما ظاهرا وبينا بين هاتين الصفتين القوة والأمانة في عدة مواضع. һәм кем Коръән Кәримгә әһәмият биреп, аны аңларга тырышып укыса, ул шушы ике сыйфатка Аллаһы Тәгаләнең өстенлек бирүен күрәчәк, табачак. ما وصف الله به مبلغ الوحي جبرائيل. Аллаһы Тәгалә Җәбраил фәрештәне дә шушы сыйфатлар белән сыйфатлады. Җәбраил фәрештә ул фәрештәләрнең илчесе. Фәрештәләрнең илчесе һәм иң дәрәҗәле, иң мәртәбәле булган фәрештә ул Җәбраил фәрештә. Аның хакында Аллаһы Тәгалә Әт-Тәквир сүрәсенең 19 һәм 21 аятларында әйтте: «Иннаху лақаулу расулин кәрим». Дөреслектә ул кәрим иясе булган, ягъни намуслы, вөҗданлы булган илченең әйткән сүзе. «Зи кувватин». Ул көч иясе. Җәбраил фәрештә ул бик зур көчкә ия. «Инда зил арши мәкин». Һәм ул Аллаһы Тәгаләнең аршы янында. Аллаһы Тәгаләнең аршы, ягъни Аллаһы Тәгаләнең янында булган зур көчкә ия булган фәрештә ул Җәбраил фәрештә. Һәм Аллаһы Тәгалә әйтте аны мәкин, югары урын алып торучы. Җәбраил фәрештә ул Аллаһ янында югары урын алып торучы, зур көчкә ия булган фәрештә. Мута', аңа буйсыналар. Җәбраил фәрештәгә буйсыналар, аның әйткән сүзен тыңлыйлар. Сәммә әмин, һәм ул имин. Аңа тапшырылганга ул хыянат итми, хыянат кылмый, үзенә тапшырылганны ул җиренә җиткереп башкаручы. Аллаһы Тәгалә Җәбраил фәрештә дә шушындый сыйфатларны әйтте. Ул көч иясе, Аллаһның аршы янында югары урын алып торучы, кәрим булган намуслы, вөҗданлы фәрештә.
аның һәр вакытта да тыңлыйлар, әйткән сүзе аның һәр вакыт үтәлә, һәм ул имин әманәткә хыянат итмәүче фәрештә. فانظر كم وصفا وصف الله به هذا الرسول الملكي الكريم، ومن ذلك وصفه بالقوة والأمانة، وهما من أعظم عناصر النجاح والكمال في من يؤدي عملا من الأعمال. Allah Cəbrail fərishtəni bik yaxşı sıfatlar bilən tasvirladı. Həm şuşu sıfatlar ol uңышқа китерүче sıfatlar. Нинди эшне эшләсә дә кеше шушы sıfatlarга ия булса, Аллаһы Таала ул кешегә уңышын бирәчәк, ул кешегә җиңүне Аллаһы Таала насип әйләячәк. Көч иясе булу һәм имин булу. الموضع الثاني هو قول يوسف للملك. Икенче очрак, икенче бер аятны китерә алабыз, шушы сыйфатка әһәмият бирүче икенче очрак. Ул Юсуф алейхиссаламның, Юсуф пәйгамбәрнең патшага карата әйткән сүзләре. Иҗ'ални аля хазаинил ард. Мине җир байлыкларына хуҗа итеп кыл. Җир байлыкларына хуҗа кеше итеп мине билгелә, дип Юсуф пәйгамбәр әйтте. Инни хафизун алим. Дөрестлектә мин саклаучы, тапшырылган байлыкны саклаучы, әрәм-шәрәм кылмаучы, алим һәм мин белүче. Аны ничек кулланырга, кая сарыф итәргә, аны хакында мин белүче. Хафиз лилләзи атаваллаху фала ядиғу минху шайъун фи гайри махаллих. Ягъни Юсуф пәйгамбәр үзе хакында патшага әйтте, мин шушындый сыйфатларга ия. Мин саклый алам, байлыкны саклый алам, дәүләтнең байлыгын мин саклый алам, ул тиешсез булган җиргә китмәячәк, бары тик тиешле җиренә генә ул куелачак, тиешле җиренә генә ул тотылачак. Алим бикайфияти тадаббури вал иътаи вал мана ва тасарруфи фи җамиъи анва'i тасарруфат. Һәм мин белүче, аны кайсы җиргә куярга кирәклеген, кайсы җиргә аны сарыф итәргә кирәклеген мин белүче. Алайса залика хирсан мин Юсуфи ала алвилая. Юсуф алейхиссаламның, Юсуф пәйгамбәрнең шушы сүзләрен әйтүе ул мактану өчен булмады. Менә мин шундый, давай мине шулай куегыз дип юк, мактану өчен булмады. Ва иннама хуа рабатун минху фи наф'ил ам. Юсуф пәйгамбәрнең шулай әйтүенең сәбәбе ул да булса җәмгыятькә файда китерү теләге белән булды. وقد عرف من نفسه من الكفاءة والأمانة والحفظ ما لم يكونوا يعرفونه. Һәм ул үзенең нинди сыйфатлары барлыгын яхшы белә иде, башка кешеләр аның нинди сыйфатка ия булуларын белмиләр иде. Шул сәбәптән ул дәүләткә, җәмгыятькә файда китерергә теләде һәм үзендә булган сыйфатларны әйтте. Мин саклаучы һәм мин белүче дип ул үзенең сыйфатларын әйтте, җәмгыятькә, дәүләткә файда китерү өчен. Шушы кагыйдәдән чыгып, башка кагыйдә дә алырга була. Әгәр дә нинди дә булса бер эшкә җаваплы кеше кирәк икән, һәм андый җаваплы кеше ул җәмгыятьтә бар икән,
ул үзе хакында халыкка хәбәр итәргә тиеш. Үзендә булган сыйфатларны. Минем шушындый сыйфатлар бар, мин файда китерә алам дип, әгәр дә үзенең көченә ышанса, ихлас күңеле белән аны башкарып файда китерергә теләсә, ул үзе хакында белгертергә тиеш. Чөнки үзе хакында белгертмәсә, ул эшкә лаек булмаган башка кеше куелса, файда урынына күп зыян булырга мөмкин. Шул сәбәптән кеше нинди файда китерә ала, ул аның хакында тиешле вакытында хәбәр бирергә тиешле. Өченче очрак, өченче аяткә дә тукталып китик. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. Süleyman aleyhisselam, Süleyman peygamber, ул күрше патшалыкта булган тәхетне алып китерергә сорады. Һәм әйтте: "Әй халык, әй җәмәгать, кайсыгыз аны миңа алып китерә ала?" Аның хуҗасы безгә хәтлек килеп җиткәнче. Аның хуҗасы безгә килгәнче, кайсыгыз тизрәк аның тәхетен алып килә ала дип сорады. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. Шул вакыт җиннәрнең Ифрите, Ифрит ул көчле җин, көчле шайтан дип килә, тыңламый торган, тыңларга теләми торган, буйсынырга теләми торган, зур көчкә ия булган шайтан. Һәм Сüleyman пәйгамбәргә Аллаһы Тәгалә буйсындырды җиннәрне, кешеләрне, шайтаннарны барчасында аңа хезмәткә тапшырды. Алар хәтта шайтаннар булсалар да, Süleyman пәйгамбәргә алар итаат итә иделәр, буйсына иделәр. Һәм шушы шайтаннарның көчлесе әйтте: "Ана атика бихи qabla an taquma min maqamik." Син урыныңнан торганчы, мин аны сиңа алып килеп бирермен. Урыныңнан торганчы, шундый кыска вакыт эчендә мин аны сиңа алып килеп бирә алам. Ва инни алейхи лaqawiyyun amin. Дөреслектә мин аны эшләргә көчем җитә. Аны эшләргә минем көчем җитә. Мин аңа сәләтле. Һәм мин имин. Ул тәхетне ватмыйча тиешле халәтендә мин китереп җиткерә алам. Җиренә китереп җиткерә алам дип ул әйткән иде. Шушы аятта дәген аңлыйбыз: әгәр дә кеше файда китерә алса, үзендә булган сыйфатларын ул әйтергә тиешле. والقوة في كل ولاية بحسبها. Һәм куәт дигән сүз, көч дигән сүз, ул һәрбер ишракта үзенчә төрлечә кулланылырга тиешле. فالقوة في إمارة الحرب ترجع إلى شجاعة القلب. Хәрби ишракларда, дәүләтне саклаган ишракта, көч дигән вакытта, көчле кеше дигән вакытта, шундый кешегә әһәмият бирелергә тиеш. Кайсының калыбы уяу, кайсының йөрәге батыр, кайсысының йөрәге көчле, кайсысы курыкмый. Ва илал хибрати бил хуруб вал мухадa'atu fiha. Һәм кайсысының
шушы эштә тәҗрибәсе бар. Кемнең шушы эштә тәҗрибәсе бар, һәм кемнең күңеле батыр, шушы кешегә әһәмият бирелергә тиеш. فالقوة في الحكم بين الناس ترجع إلى العلم بالعدل الذي دل عليه الكتاب والسنة. Әгәр дә кешене эзләсәләр, хөкем кылучы булырга, хөкем кылучы судья булырга дип кешене эзләсәләр, ул вакытта шундый кешегә әһәмият күбрәк бирелергә тиеш. Кайсысының гыйлеме бар? Коръән һәм хадис хакында гыйлеме бар? Һәм кайсысы гадел? Кайсысына гыйлеме бар? Һәм кайсысы гадел? Шул кешегә өстенлек бирелергә тиеш, хөкем кылучы кешене сайлаган вакытта. والأمانة ترجع إلى خشية الله وألا يشتري بآياته ثمنا قليلا. Әманәт нәрсә ул дигән вакытта кешенең имин булуын ничек аңларга кирәк дигән вакытта ул Аллаһы Тааладан курку дип аңларга кирәк. Һәм Аллаһы Тааланың аятларын юк бар бәягә сату булмаска тиеш. Дөнья малына кызыгып, дөнья байлыкларына кызыгып, Аллаһ әйткән сүзне үзгәртүче булырга тиеш түгел. Ва тарку хашятин нас, һәм кешеләрдән куркуны калдырырга тиеш. Кешеләрдән куркуны калдырырга тиеш. Имин кеше ул кешенең сүзенә карарга тиеш түгел. Кешеләрдән куркырга тиеш түгел. Имин кеше, әманәтле кеше ул куркырга тиеш Аллаһтан. Аның өчен кешеләрнең фикере, кешеләрнең кисәтүләре аның өчен мөһим булырга тиеш түгел. وهذه الخصال الثلاث التي اتخذها الله على كل من حكم على الناس. Шушы үч сыйфатны Аллаһы Таала урнаштырып куйды, кемнәр кешеләр арасын хөкем кылалар. Кемнәр кешеләр арасында хөкем кылалар, аларда шушындый үч төрле сыйфат булсын. Аллаһ аларны билгеләп куйды. فلا تخشوا الناس. Ул сыйфатның беренчесе, хөкем кылучы кеше ул кешеләрдән куркырга тиеш түгел. Вахшаун, ул Аллаһтан куркырга тиеш. ولا تشتري بآياتي ثمنا قليلا. Һәм ул байлыкка кызыгып, ришвәткә кызыгып, Аллаһ әйткәнне үзгәртергә тиеш түгел. Кешеләрдән куркырга тиеш түгел, Аллаһтан гына куркырга тиеш, һәм Аллаһы Таала әйткәнне ул үтәргә тиеш, аны үзгәртергә ул тиеш түгел. Шушындый сыйфатлар булырга тиеш, кемнәр кешеләрне хөкем кылалар. فالواجب في كل ولاية الأصلح بحسبها. فإذا تعين رجلان أحدهما أعظم أمانة والآخر أعظم قوة قدم أنفعهما لتلك الولاية وأقلهما ضررا فيها. Әгәр нинди дә булса бер эшне башкаручы итеп ике кешене тәкъдим итсәләр, һәм ул ике кешенең берсе булса көчле, ә икенчесе булса имин, бу очракта аның кайсысын кабул итәргә дигән вакытта аны карарга кирәк файдага.
qaysi ishroqda nинди kishi foyda keltira ola yoki qaysi ishroqda qaysi kishini belgilovdan ziyon zarar azrak bo'la, mana shушысы saylanılırga tiyishli. في إمارة الحروب الرجل القوي الشجاع وإن كان فيه فجور. Harbiy ishlarda davlatni saqlov ishlarida boshliq etib qo'yilirga tiyishli kuchli botir bo'lgan kishi. Hatto u kishi buzuq bo'lsa da, u o'zi kuchli botir bo'lgan kishi, lekin onun gunohlari ko'p. U ko'p gunohlar qila. Buzuq kishi. Lekin bu ishroqda qo'yilirga tiyishli botir bo'lgan kishi. على الرجل الضعيف العاجز وإن كان أمينا. Agar da ikkinchi kishi ul bo'lsa zaif, lekin ul imin bo'lsa da, lekin u zaif ekan, kishi yo'q ekan, bunday ishlarda, davlat ishlarida, harbiy ishlarda albatta onday kishi qo'yila olmaydi. Imom Ahmad aytdi: "Anir rajulayni yakunani amirayni fil azwi, ahaduhuma qawiyyun fajir wal akharu salihun da'ifun ma'a ayyuhuma yuza." Shunday ikki kishi taqdim etilsa, birsi kuchli botir, lekin buzuq kishi, gunohlar qiluvchi, yoki ikkinchi kishi bo'lsa, u zaif, lekin u izgi kishi, gunohlar qilmovchi kishi bo'lsa, uning qaysisi qabul etilir shusha davlat ishlarida, harbiy ishlarda degan vaqtda Imom Ahmad aytdi: "Al-fajirul qawiyyu fa quwwatuhu lil muslimin." Buzuq kishi, lekin kuchli bo'lgan kishi, onun kishi musulmonlar uchun. Agarda kishi kuchli ekan, onun kishi butun musulmonlar uchun foyda keltiracak. Va fujuruhu ala nafsihi. Buzuqligi uchun u o'zi javob beracak. Buzuqligi uchun o'zi javob beracak. Va amma as-salihud da'if fa salahuhu li nafsihi. Lekin izgi kishi, lekin u zaif, onun izgiligi bor tek o'zi uchun guna. Va da'fuhu ala al-muslimin. Ham zaifligi barcha musulmonlar uchun. Shunga ko'ra kuchli kishiga bu ishroqda ahamiyat berilacak. Agarda u kuchli bo'lsa, hatto u buzuq kishi bo'lsa da, shu ishroqda ahamiyat anga berilirga tiyish. Chunki foyda shu kishida, musulmonlarga bu kishi kuchli kishi foyda keltiracak. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يستعمل الرجل لمصلحة مع أنه قد كان يكون مع الأمير من هو أفضل منه في العلم والإيمان. Şuna görə Allah Taala'nın işçisi türlü işraqda türlü kişilerini kullana idi. Türlü işraqda türlüsün kullana idi. Qay bir işraqda küçlüsün, qay bir işraqda izgisin. Işrağına qarab türlü kişini Peygamberimiz kullana idi. Şuşunda to'xtalib kelasi darsga inshaalloh davom etamiz. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastag'firuka va natubu ilayk. Allahu akbar, Allah